Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Татар дөньясына багышланган "Очрашу урны Казан" дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта Төркиянең Анкара шәһәреннән килгән милләттәшебез, якташыбыз Сәгыйть Хайри. Хайырлы көн, Сәгыйть. Хайырлы көн, исәнмесез? Исән сау килеп җиттең? Аллаһка шөкер, исән саулыкка килеп җиттек. Килеп җитү дип әйтү дөрес түгелдер. Кайттык, Казаныбызга кайттык. Туган шәһәребезгә, шәһри Казаныбызга кайтып җиттек. Сәгыйть, ничә ел Анкарада яшисең? Анкарада 91 елдан бирле 28 ел. Еренеп буламы, менә рәхәт булса да, торган җир сагындыра, туган ил диләр. Син килешәсеңме бу әйбер? Әлбәттә килешәм, әлбәттә. Ул яшь чакта ул бик сизелми. Яшь чакларда бит инде эш белән, тигрәй белән чабып йөрисең, тормыш мәшәкатьләре белән, ләкин вакыт узган саен туган якны сагыну көче тагын да күбәя, тагын ныграк була. Менә бүгенге көндә Анкарада татарлар күпме? Аралашып яшисезме? Әлбәттә, Анкарада аралашып яшибез. Төгәл санын әйтеп булмый. Сан бер түгел. Бары тик Анкара татарларына түгел. Истанбул, күбрәк иске шәһәр татарлары, Анталия татарлары, Измир татарлары белән аралашып яшибез. Син бит инде журналист кеше бит. Төркия авазы радиосында эшлисең. Менә анда татарларга мөнәсәбәт ничек? Радиода бит инде безнең ТРТ дәүләт телерадио компаниясе каршында эшләп йөрүче Төркия авазы радиосы инде бүгенге көндә 32 телдән күбрәк телдә тапшырулар бар. Башка төрки телләрдә дә бар, ләкин төрки телләрдән беренче булып 98 елда татар телендә ачылды. 98 елның май ахырында шул елдан бирле 20 елдан күбрәк инде без татар телендә тапшырулар барабыз. Әлбәттә, барлык төрки халыкларга да мөнәсәбәт җылы, һәм татарларга да әлбәттә уңай мөнәсәбәт бар. Шул тапшыруыгыз турында, радио турында сөйләп китәр. Күпме кеше эшли сезнең редакциядә? Ничек эшлисез? Материалларны каян туплап бетерәсез? Менә журналист кеше буларак шул кызыклы миңа. Әлбәттә, менә без 4 кеше эшлибез бүген көндә. 4 кеше, 3 кызыбыз бар, кияүгә чыккан 3 кызыбыз. Төркиядә яшиләр алар, Анкарада. Мәгълүматларны инде әлбәттә бу ТРТ бер зур бер телерадио компания, хәбәрләр безгә хәбәр үзәгеннән килә. Ләкин әйтик, менә татар дөньясы белән бәйле хәбәрләрне үзебез табабыз, үз чыганакларыбыздан да табу мөмкинлегебез бар. Һәм әлбәттә татар дөньясына да әһәмият биргәнбез өчен игътибарны бирергә тырышабыз. Бары тик Төркиядә яшәүче татарлар белән генә түгел, дөньядагы барлык татарлар белән, татар диаспорасы белән бәйле хәбәрләрне һәм әлбәттә менә Бөтен дөнья татар конгрессы да күзәтеп барабыз эшчәнлеген, аның турында да мәгълүматлар җиткерергә тырышабыз. Сәгыйть, менә татар теле, төрек теле алар бит инде якын дип әйтсәк тә, кайбер сүзләрне аңлап бетереп булмый, тырышсак та, менә буталмыймы ике тел? Юк инде ул, әлбәттә, теге вакыт белән, ләкин әлбәттә теге анда яшәгәч, качакта сизми дә каласындыр. Бәлки кайбер сүзләр охшаш, яисә мәгънәсе башка төрле. Ул ничек әйтергә аң астында. Сизмичә дә әйтергә мөмкин, ләкин без инде журналист булгач, һәм бирәктә татар редакциясендә эшләгәч, аңа игътибар итәргә тырышабыз. Һәм менә Татарстаннан килгән безнең кунакларыбыз, галимнәребез бер тапкыр әйткәннәр ди безгә, сезнең татарчагыз дөрес, яхшы сөйләшәсез, ләкин инде акцент белән сөйләшәсез. Төрек акценты сизелә, әлбәттә, бәлки табигый бер барыш, табигый процесс булырга мөмкин. Чөнки бит инде кеше яшәгән мохитта, яшәгән атмосфераның югалтысына кала, организм, тел үзенә сизмисен, ул нигә мохитка агымга кирип китәсен. Ләкин ул галим әйтүенчә, инде сез татарча яхшы сөйләшәсез. Бары тик ул теге матур бер төрек акценты, төрек авазы сизелә. Мин алай кеше дип әйтмәсем, шулай да әзрәк бар. Сәгыйть, менә кире туган җиргә кайту теләге юкмы? Теләк бар. Алла бирсә, белмим, менә лаеклы ялга чыга алсак, исән була алсак. Ансы Ходай кулында, шулай. Ходай кулында. Ходай ничек әйткән булса, ул язмыш җиртә кешене. Шәсе суда барса да язмыштан тора, сулысы һавада. Анкарада безнең татар егетләре, кызлары белем истиләр. Менә алар белән аралашу бармы? Әлбәттә, безнең татар яшьләре белән бары тик Анкарада гына түгел, гомумән Төркиянең башка шәһәрләрендә яшәүче безнең татар яшьләре белән алар белән төрле әңгәмәләр, интервьюлар алу мөмкинлегебез бар. Ләкин соңгы елларда Төркиягә белем алырга килүче яшьләребезнең саны азайды, кимеде. 90-нчы еллардагы, 2000-нчы елларда кебек түгел. Ул сан азайды, ләкин килгән безнең яшьләр белән дә элемтәбез бар. Аралашасыз. Аралашабыз.
Мин Анкарада булганда зиратка барган идек без. Әйе. Онда безнең теге донлыклы, затлы шәхесләребезнең каберләре шунда саклана, шунда күмелгәннәр. Һәм менә бүген Галия абыйны күрә алмадык. Кызганыч Галия абыйны күрдек без. Акыш турында сүз бара инде монда. Казанга килгәч очрашып мөмкинлеге булды. Ләкин без вафат булган без Анкарада булган вакытта урнашмакта булсын, менә бүген аларны искә алабыз. Менә шуларның каберләренә карап тору, менә алар оештырыламы, аларга дуга кылу, гомумән. Һәм менә бик яхшы искә төшердегез. Бу ел Анкарадагы милләттәшләребезнең менә безнең якташыбыз Роза Курбан бар. Аның әйдәп баручанлыгында бер чара үткәрелде. ЖБЖ зиратында Анкарада безнең күренекле шәхесләребезнең каберләре бар икән. Сибир татарларыннан Мустафа әфәнде, Мустафа Гөлтәкин башта барып анда зиратка бөтен аларның исемлеген төзеп, табып, андагы системага кирип, компьютер системасына кирип, каберләрен табып, исемлек төзеде. Аннан соң беренче көннән соң инде беренче татар милләттәшләребезнең барып, ул каберләрне табып, һәр кабер янында безнең милләттәшебез бар, татар Ильяс Мифтахов дигән, ул теологиядә докторантурада укый Анкарада, дуга кылдык, аны искә алдык һәм каберләр бик яхшы вазгыятта түгел иде. Таркалган каберләр бар иде, аларның исемлеген төзедек. Кулдан килгәнчә төзәтергә тырыштык, төзәттек, дугалар кылдык. Бу беренче адым инде. Анда күренекле шәхес Фуат Токтаров та бар, Гаясы Сакыйның кызы Сагадат ханым да бар. Сагадат ханым кабер яхшы вазгыятта, ләкин менә Фуат Токтаровлар башкаларның каберләре туганнары булмагач, онытылган вазгыятта иде. Аларны кабат төзекләндереп һәм исемлеген төзеп, бәлки дә Татарстан вәкилчелегенә ул исемлекне җибәреп, ниндидер бер бәлки дә тагын да күбрәк, тагын да яхшырак вазгыятта китерү мөмкинлеге булыр дип уйлап, һәм моннан соң монда чаралар дәвам итәр дип ышанып. Амин, шулай булсын. Менә бүген аларны искә алабыз, әйтеп үткәнемчә, дуга булып барып бирсен. Алла бирсә, Курбан бәйрәме җитә, Курбан гаете җитә. Сәгыйть, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Менә Казанга кайтып конгресска кергәнең өчен һәм безнең шушы очрашу урны Казан дигән тапшыруыбызның кунагы булган өчен. Сиңа кире Анкарага барып, исән-сау кабат эш урыныңа барып җитеп, эшеңне дәвам итүеңне телибез. Амин, сезгә дә бик зур рәхмәт, сезгә дә зурдан-зур уңышлар теләп калам. Амин, шулай булсын. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруының кунагы Төркиядән кайткан милләттәшебез, якташыбыз Сәгыйть Хәйри булды. Әмин Гөлнәр Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булышам.